Сарман юллары шақыра. Ягіз, юлға кім шыға? Бәхет кенә юлдаш булсын, юллардағы юлшыға. Әнә шулай бәхетләр теләп каршы ала юлчыларны шагыйрь Дамир Гарифуллин, Сарман ягының иҗатташ дусты, рухи хуҗасы. Бүген без аның тормыш юлларын барларга дип янына ашкынабыз. Зөһрәләре, гөлшатлары, илһамнары белән мәшһүр булган Сарман якларына. Дамир Хайрулла улы Гарифуллин 1939 елның 5 майында Сарман районы Яхшыбай авылында туа. Яхшыбай Әнәк авылы мәктәпләрендә башлангыч, Иске Кәшер урта мәктәбендә 7 еллык белем ала. 1953-57 елларда Югары Ослан районындагы һәм Тәтеш авыл хуҗалыгы техникумнарында укып, инженер һөнәренә ия була. 1958-61 елларда КГБның чик буе гаскәрләре сафында хәрби хезмәт итә. 1963-69 елларда читтән торып Казан университетының журналистика бүлеген тамамлый. 1964-67 елларда Сарман районының Рангазар авылында партком секретаре һәм колхоз рәисе урынбасары. 1967-70 елларда Сарман район газетасы Ленинчида бүлек мөдире. 1970-91 елларда КПССның Сарман район комитетында пропаганда һәм агитация бүлеге мөдире. 1991-93 елларда Социалистик Татарстан газетасының Әлмәт, Зәй, Сарман төбәкләре буенча махсус хәбәрчесе. 1993-97 елларда Сарман район газетасының җаваплы мөхәррире булып эшли. Дамир Гарифуллин Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Рафаэль Төхвәтуллин Саҗидә Сөләйманова премиялары лауреаты, Россиянең гуманитар фәннәр академиясенең академигы. Гомер буе гелсин генә җан турымда Яхшыбай. Каз үрдәкле урамнарың хәтеремдә Яхшыбай. Тарих белән серләшергә, узганнарны барларга ярата ул. Ә бит аның үзенең тормышы да саллы бер китап язарлык тарихка ия. Дистәләгән еллар бер мизгелдә узган да киткән. Ә артка борылып карасаң, барысы да булган, тик барысы да сизелмичә үткән. Бала чагы, үсмер чагы, яшьлеге дә. Авыл урамнары буйлап чәчләренә көмеш сибелгән, ләкин күңеле белән бала булып калган Яхшыбай егете Дамир Гарифуллин атлый. Менә бу авыл 300 еллык тарихы бар. Аңа кадәр монда төрле ырулар күченеп йөргәннәр һәм моннан китә барганнар. Монда татарлар килеп утыра башлаганнар. Мин менә шушы авылда туганмын. Мин үзем 11нче бала булып туганмын, әти белән әнинең. Мин төпчек бала. Миннән соң әле сеңне туган. Сеңне 12нче бала булып туган. Ул кызлардан төпчек бала инде. Менә шушы мәдрәсәдә белем алдык без, башлангыч сыйныфны укыдык. Бу мәдрәсә 1908 елны ачылган, төзегән менә кирпичтән Мусин Муртаза дигән бай, ул күрше-тирә авылларда да төзегән, үзе хәзерге Тукай районы Бөрдебаш авылыннан булган, Бөрдебашта да мәчетләр салган, хәлфиннәрнең кияве булган, бер хәлфиннәрнең хатыны шуның кызы булган. Шуңа күрә менә бу да гел әллә кайларда мәчеткә кышка утын китертеп, мәдрәсәдә укучыларга утын кайтартып, аларны менә тәэмин итеп, ай сайын килеп бүләкләп, бик жарлыларга кием алып биреп, уртачаларына акча өләшеп, менә шундый меценатлар булганнар алар. Кешегә ярдәм итәр өчен. Менә шушыннан торып, менә Сарман районын алсаң, Сарман районы йөрәккә шаган ул. Сарман районы менә Татарстанның йөрәге дип әйтеп була. Бер тамчы суда диңгезнең тәмен белеп була диләр бит, бер тамчы суны. Монда килеп менә шул бер шушы авыл тарихын гына сөйләсәң дә, СССР тарихы килеп чыга. Шул кичкенә генә авылда дөнья күләм танылуга ия булган шәхесләр туган. Тәрҗемәче Шәйхелислам Хәмиди, Алим Әсәдулла Хәмиди һәм Дамир Гарифуллин. Дамир Гарифуллин өчен ул галимнәр киләчәктә тарих белән кызыксыну өчен зур этәргеч булалар. Язучыга киләчәк күп тармаклы гомер юлын сырлап куя. Әнәк, Иске Кәшер авылларында белем ала, җир төзүче инженер һөнәрен үзләштерә. Журналистика бүлеген тамамлый. Соңыннан партком секретаре, колхоз рәисе урынбасары, Сарман районының газеталарында бүлек мөдире һәм җаваплы мөхәррир булып эшли. Гомумән алганда Дамир Гарифуллин тормышын Сарман төбәге белән гомерлеккә бәйли. Ятакларда йөреп Сарманыма, кайтып төшәм озын юл урап. Җитәм соң инде туган җиргә, җилләренә кадәр җылырак. Сукмаклары йомшак келәм кебек, җмахлары җирнең мондадыр. Чишмәләре йөгереп алга чыга. Күмел диләр бугай моңга бер. Зәңгәр тауларымны кыча-кыча,
Күтәрәсе килә иңгә бер. Безнең яклар кебек матур җирләр булса булыр бары меңгә бер. Озын-озак гомерем юлларыннан егетләрчә һаман барам мин. Аңлый алмыйм киләчәгем өчен әллә шатлык, әллә яра мин. Хыял чаба Салават күпереннән бата-бата ап-ак күбеккә, 7 төсен түшәп юлларыма, сәфәр чыгам 7 кат күккә. 7 төннең 7 уртасында җидегән йолдыз белән очрашам. Иң матур йолдыз җир анадан сарманымның хәлен сорашам. Кояш белән бергә кочаклашып, күтәреләм зәңгәр тауларга, ак болытның ябышып ялларына, китеп барам шатлык ауларга. Нурга чумып Салават күперенең толымнарын үрәм 7дән, төшләремне иңгә әверелдереп, затып кала мине 7гән. Йолдызларга бик бай күк гөмбәзе. Күрмәдем тик көмеш алтынны, кочагыма йолдыз чүпләп җыям, бүләкләргә сөйгән халкымны. Җан ярасын алар дәваласын. Шатлык кына бүләк итсеннәр. Оҗмахларга илкән юллардагы сиратлардан җиңел үтсеннәр. Юлдан нечкә сират күперләре күңелем кылларына тартымдыр. Моңнарымның нинди икәнлеген бәяләүче сөйгән халкымдыр. Гомер фасылларын озатамын, язлар назын саклап юлымда, табигатьнең шигъри тезгеннәре һаман әле һаман кулымда. Язлар җитәр, карлар китәр. Ярлардан ташып су китәр. Эзләрен яшыккан, яшел янып чыккан, чәчкәләрне назлап көн үтәр. Эзләрен яшыккан, яшел янып чыккан, чәчкәләрне назлап көн үтәр. Минем асылым гади сүзләр аша шигырьләргә күчте ахрысы. Дамир Гарифуллин әдәбият дөньясына балалар шагыйре буларак килеп керә. Шуңа да янәшәсендә укучылар бөтерелеп йөри. Алар аның һәр әңгәмәсен әкият сөйләгән кебек йотлыгып тыңлыйлар. Тыңларлык та чын мәгънәсендә язучыларга хас тел байлыгы, хәтер тирәнлеге, дин, тарих белән кызыксынуы хайран калдыра. Һәрбер кешенең күңелендә шигъри түтәлләр бар. Шуны үстерсәң, үзең генә үстерә аласың. Үстермәсәң, үсми ул. Менә аз үсми инде. Шуның бер пишманда без шигъри түтәлләрне кайчан калдырабыз, үстермибез, игътибар итмибез. Аны үстерү нәрсә дигәнсез, колагыннан тартып үстергән кебек шигырь язарга кирәк, үзеңә язарга кирәк. Шул чагында синең күңелеңдә ул шаулап үсә. Борынгы заманда ук шагыйрьләр булган. Гарәбстанда менә таш стеналарга дивар дигәннәр инде шунда үзләренең шигырьләрен язалар икән. Бу әле Коръән булганчы. Шигырьнең тарихы бик ерак. Шулпан җиңнәрен сызганып, курчагын юындырды. Шампунь белән чәчен юып, ваннада коендырды. Курчагының күлмәкләрен бик әйбәтләп юды ул. Суда кат-кат чайкады да җилгә элеп куйды ул. Юды йөнтәс аюында, юды соры тиенен. Иң соңыннан юып белде чебурашка киемен. Шулпан бит ул шундый булган. 5тә генә булса да, аннан үзен юл кирәк мунчада. Мал җыюда ярыйдыр ул. Бай булмый кем дә малсыз. Бай җыюга корбан булып, тырышма алсыз-ялсыз. Кешелекле бу дөньяда аралаш адәм белән. Мал да яшәтәдер балда, кирмәсә хәрәм белән. Нәфислеккә бер адым да ясалмый нәфислектән. Шуны күрсен, карасаң да, нинди генә күзлектән. Кара төндә кояш чыкмый. Канагат бул айына. Кеше булсаң эшләп байы, мир сыртында байыма. Усаллыкны мисал итеп, аят итеп ятлама. Яратып искә алырлар, исемеңне таплама. Шыплап-шыплап тутырасы килә. Һәр шигырьгә аклык-паклыкны. Шигырь бирә җанга тәүге тапкыр әннә диеп әйткән шатлыкны. Шигърият, иҗат белән тулган бу йортка Дамир Гарифуллин бик яшь килә. Сарман китапханәсенең ишекләре аның өчен һәр чак ачык. Дамир Гарифуллин безнең китапханәнең еш кунагы. Ул һәрбер чарада актив катнаша. Балалар белән үткән чара дисеңме, улылар белән үткәрелгән бәйрәм дисеңме, һәр вакыт безнең янга килеп, һәрберебезгә шигырьләр язып, аларның кул язмаларын һәрберебезгә бүләк итеп,
шатлык таратып, ул безнең яраткан китап укучыбызда, ул яраткан күренекле шәхесебездә. Нинди генә китап чыгармасын, һәр вакыт иң беренче булып ул чыгарган китапларын безнең китапханәгә алып килә. Иң беренче булып аны безгә бүләк итә. Берәр нинди китап чыгара башласа, ул безгә килеп, менә шушындый китап чыгарам әле, менә шушындый язманы кертәм әле, шушындый шигырьне язсам ничегрәк булыр микән дип безнең белән киңәшләшә. Бу инде безнең өчен искиткеч зур горурлык. Узган уку елында безнең районда шушы яктан, шушы туфрактан без дип исемләнгән республика күләм фәнни-гамәли конференция булып узды. Ул безнең Дамир Гарифуллинга багышланган иде. Республикадан төрле катнашучылар килде. Дамир абыебыз мәктәптәге бик күп чараларда катнаша. Ул безнең өчен дә, балалар өчен дә бик көтеп алынган кунак. Әйтерсең дә, көмеш яңгыр ява. Өнемме бу, әллә төшемме? Көмеш каеннарның арасыннан эзләп йөрим сөйгән кешемне. Иләкләп тә ява көмеш яңгыр, шиләкләп тә ява һавадан. Көмеш бураннарның кочагында очрашырбыз кебек яңадан. Көмештән дә аграк күлмәк киеп, ара-тирә күренеп үтәсең. Менә куып җитәм дисәм, көмеш айга очып китәсең. Көмеш яшьләр тама күзләремнән, пешәмме мин, әллә өшимме? Көмеш яңгыр миңа рәхәт бирә, өнемме бу, әллә төшемме? Кешеләр төрле булган кебек, аларның музейлары да төрле. Юлдаш булсын барыр юлларыңа, бүләк иттем йөрәк җырымны. Кайтаваз миңа ераклардан, алып килер йөрәк җылыңны. Сөйләрем янны көйләрем, бөтенесе шушы җырымда. Синең өчен генә бу җырымны, кошлар сузар һәрбер урында. Сөйләрем янны көйләрем, бөтенесе шушы җырымда. Синең өчен генә бу җырымны, кошлар сузар һәрбер урында. Буыннарны барлый, шәҗәрәне төзик әле. Һәр бер исем нурлар бөркер, йылдыз итеп төзик әле. Балачакта кеше балачага төш күрә бит инде. Мин төш күрәдер. Мин һәр вакыт аккышка канатларына тотынып, менә ұшып йөридер. Таулар арасыннан да, җылгалар аркылы да үстән бит инде. Авыл өстеннән дә шулай. Һәм шул аккышларның тыңлавы мине кайсы булса да, кайсан төшкә керсә дә, мин әйткән якка гына, мин уйлаган якка гына очалар, мин уйлаган җиргә. Менә монда тугры тора минем. Дамир Гарифулла дигән сүз. Мин аны ясадым, Нәҗип Наккаш матурлап бирде. Карчыгым үлгәч, китап чыгардым. Аны балачагада яратып укый, алар да моңсыз сагышларга китап ул, парлы аккышлар дип атадым аны да инде. Менә аккыш минем тенде, минем уйда, шул аккышка бәйле әйберләр минем күңелемдә бар, һәр күзәнәгемдә бар. Илә бөгелә күзле тирәк йөнне, күл буенда үскән камышлар, алар шавы белән юкка чыга. Күңелләрдә тулган сагышлар. Ике аккыш йөзә зәңгәр күлдә, йөгерек дулкыннарда тибрәлеп, сөеп яшәй белсәк иде, аккышлардан сирен өйрәнеп. Өйрәнмәйбез икән, яшәү кала, мәхрүм булып олы сөюдән. Кемнәр генә бәхет табар икән, мәхәббәтсез пыскып көюдән. Мәхәббәтсез җанда җылы тормый. Тик газаплар кала өелеп.
ояк астындагы сөюне дә алмый калабыз шул иелеп. Бер-берсенә гашык ике аккош зәңгәр күлдә yüзә тын гына. Безне чолгап алган табигатьне аңлый башлыйбыз шул соң гына. Шуңа да бит бөтен дөньябызны, күңелебезне баса моңгына. Шулар белән мин аны әйттем дә урманнар өстеннән аша. Урман бит ул агачлардан тора. Менә агач гарәпчә шәҗәрә дигән сүз. Шәҗәрә. Урман табигатьне кислород белән байыта бит инде. Урманнарны үсәргә ирек бирә, шаулап үсә. Шәҗәрә кеше, ул да шәҗәрә, ләкин бу рухи урман. Менә бөтен шәҗәрәләрнең кишесе рухи урман бит. Рухи урман ул менә теге бу безнең атмосфераны түгел инде, күңелләрне чистарта, сафландыра. Менә шул яктан караганда шәҗәрә бик тә әһәмиятле. Менә алар берсенә берсе тоташып бара. Чөнки шәҗәрә дигәндә син бер гаиләне генә түгел, әллә ничә буынны bir гомуми фотографияга җыган кебек була. Бер табынга җыясың. Анда менә 5-6 гасырлык кешеләр дә килеп чыга. Дамир Гарифуллин үзенең эшләрен әдәби иҗат, археографик эзләнүләр белән тыгыз бәйләп алып бара. Ул үзлегеннән гарәп язуын һәм фарсы телендә өйрәнә, гарәп графикасындагы борынгы китапларны, кул язмаларны укый, милләтебез өчен искиткеч кыйммәтле табышларын республика матбугаты битләрендә бастырып чыгара. Күңелендә туган уй-хисләрен шәрык поэзиясының борынгы лирик төре рубагый жанры кысасында гәүдәләндерә. Район авыллары турында материаллар туплый, балалар өчен 4 китап авторы. Биш йөзләп шәҗәрә, Алиаскар Камал, Габдулла Тукай, Хәлфиннар, Муса Җәлил, Минтимир Шәймиев, Рөстәм Миңнеханов, Фәрит Мөхәммәтшин Бикшура ханның шәҗәрәләрен төзегән. Җәлилчеләр хакында күп кенә мәгълүмат туплаган Дамир Гарифуллин тагын бер яңалыгы белән уртаклашты. Якташы Зиннәт Хәсәновның пычкыларына тап булган ул. Бу Җәлилченең кыйммәтле шәхси әйберләреннән санала. Мин үземнең коллекциядагы Коръәннәр арасыннан шушы дөньяда иң бәләкәй Коръән дип исәпләнгән Коръәннән дә кичкенә тагы бер 3 Коръән таптым. Менә алар минем кулымда. Бу Коръәннәр мөгаен Сарман җирендә ниндидер бер эшкә энергия биреп, Сарман ягын илһамлы тоткандыр. Бу Коръәннәр мөгаен безнең төбәктә телебезне саклап калуга ярдәм иткәндер һәм ул безнең татар халкын, татар йолаларын саклап калуга шушы кичкенә генә Коръәннәр ниндидер шундый энергия белән, тылсым белән безгә хезмәт иткәндер. Тыңларсыңмы яшьлек хисләремне җырларыма салып җырласам? Каршы төшмәссеңме йөрәгеңне мәхәббәтем белән чорнасам? Дамир Гарифуллинның мәңге онытылмас Сарман вальсы. Тыңлаган сайын тыңлыйсы, җырлаган сайын җырлыйсы килә. Чыгарсыңмы каршы алырга? Аны инде мин армияда яздым. Туган көндә 59 елны яздым. Мин аны җибәргәнем хат итеп шушы китапханәдә эшләүче бер кызга. Онда сакланган ул. Кайткач Валерия Ахметченга мин хат итеп җибәрдем Ленинградка. Ул менә 5-6 этажда яшәгән ул, теге укыганда Ленинградта. Оскар сиңа хат барганда дип мине әйткәннәр. Ул җигереп төшкән. Хатны шунда ук ачып укыган. Тагы бер кат укыдым ди, тагы бер кат укыдым ди, тагы бер кат. Аннан җигереп менеп киткән. Үскә җигереп менеп җиткәнче көен чыгарган. Тыңларсыңмы яшьлек хисләремне, җырларыма кушып җырласам, каршы төшмәсенме йөрәгемне, мәхәббәтем белән чорнасам, минем белән тормыш сукмагыннан, риза булырсыңмы үтәргә, аерылганда вәгъдә бирерсеңме, кабат кайтуымны көтәргә. Минем белән тормыш сукмагыннан, риза булырсыңмы үтәргә, аерылганда вәгъдә бирерсеңме, кабат кайтуымны көтәргә. Күтәкүлдә уртактан сызылып атканың, җырларымны хискә салган чакта, кушылып тыңларсыңмы аппагым, кайткан чакта Сарман буйларына,
калырга. Кыргышың ташлаттырып якка, чыгарсыңмы каршы алырга. Кайткан жакта сарман буйларына, яннарында мәңгі калырга. Кыргышың ташлаттырып якка, чыгарсыңмы каршы алырга. Аның кайсы шигыренә тукталсаң да, зур бер әсәр туа. Ул һәр нәрсәдән илһам таба белә. Юкка гына аккош белән очрашмый ул төшләрендә. Аккош кебек саф, чиста күңелле, горур кыяфәтле ул. Кызлары Гөлназ белән Чулпанга төпле фикерле әти, тормыш иптәше Фәхимәгә гомерлеккә тугры калган ир. Синең белән узын юлга чыктык, синең белән бергә күңеллек, авырлыкны җиңеп куаныштык, эзләмәдек бер дә җиңелне, икәү бергә генә бәхетлебез, икәү бергә генә бәхетле. Синең белән генә синең белән бу дөньяда таптым бәхетне. Сигәлтәләр аша бергә үттек, ни күрсәк тә күрдек бергәләп. Язлар җәйләр ишеп үзебезнең күзебезгә кердек бергәләп. Икәү бергә генә бәхетлебез, икәү бергә генә бәхетле. Синең белән генә синең белән бу дөньяда таптым бәхетне. Сарман үсә, зурая, яңа өйләр, урамнар төзелә. Татарның танылган шәхесләре Илһам Шакиров, Аяз Гыйләҗев, Дамир Гарифуллин исемендәге урамнар барлыкка килә. Алар Сарман төбәгенең йөзенә ям истәп торачак. Сарман бит ул гомер буе сөйләп-көйләп туймаслык, ул һәр кемне гашык итә, шунысы башка сыймаслык. Улысында, кишесендә ул бит илһамландыра, йөрәкләрдә мәңге сүнмәс сөю утын яндыра. Бәләкәйдән Сарман минем таянышым, терәгем, шуңа да бит Сарман дип тибә минем йөрәгем. Сарманымның шишмәләре күзгә карап сөйләшә. Ташып торган хисләремне сандугачлар көйләшә. Сарманлыларны яраттым, бик уңдым алардан. Алар мине юлдаш итеп алып менде тауларга, галәмне бергә айкадык, сер бирмәдек читләргә. Сөенештән тау башыда тия иде күкләргә. Бәхет дигән иркен күктә канатланып очыгыз, күрешүләр рәхәт булды, аерылабыз хушыгыз. Хәзергә аерылабыз хушыгыз, сөйләшкәндә бергә сез безне дә хушыгыз. Хәзергә аерылабыз хушыгыз, сөйләшкәндә бергә сез безне дә хушыгыз. Ходай кулга каләм тоттырган икән инде, еме? Кулга каләм тоттырган. Каләмгә бит зур вазифа йөкләгән ул. Минем уйны, минем хисләрне, минем кичерешләрне, үзебезнең авылның халкының кичерешләрен, үземнең йөрәк аша үткәреп, шуны бәян итәргә кешеләргә. Шигырьләрем җылы сипсен дисәң, әй йөрәгем, җирдә көн-төн ян. Туктап калсам шигырь язулардан, бәхилләмәс мине бу дөньям. Язуыңнан туктама, Дамир абый. Шигырьләрең бит безне укучыларыңны матуррак, талантлырак, гамьлерәк итә.